الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Tawhidning birinchi turi Tawhid ar-Rububiyya. Tawhid ar-Rububiyya Allah'ның Rabbılıqta, Rusça aytsak, господство, bir nindi yardımçıları da, tengdaşları da yok deb tanu. Allah Teala'nın Rabbılıqta bir ikenligi närseni anlata? Birinchidan, ул bir barlıqqa kitirүче. Бар нәрсәне дә бары тик ул гына барлыкка китергән, һәм аның бер нинди ярдәмчеләре дә юк. Шулай итеп, яхшылыкны Аллаһ барлыкка китерә, ә явызлыкны Иблис дип фикер йөрткән кайбер төркем кешеләрнең карашларын җимерәбез. Икенчедән, бу дөньяда нәрсә генә булмасын, булар барысы да Аллаһныкы. Өченчедән, Аллаһ буларның барысы белән дә, бар дөнья белән дә идарә итә. Шулай итеп, Тәүхид ар-Рубубiyya ул бары тик Аллаһның гына бар нәрсәне дә юктан бар итүче, аның хуҗасы, тәрбияләп торучысы, яшәтүче, үтерүче, начарлыгын да, яхшысын да бирүче, ризыкландыручы һәм башкалар дип тану, инану. Тәүхидның бу төрен мөшрикләр дә инкар итмәделәр. Аллаһ Субханаһу ва Тааля әйтә: "Әгәр син алардан, сезне кем барлыкка китерде?" дип сорасаң, алар сиңа: "Безне Аллаһ барлыкка китерде" дип әйтәчәкләр. Әмма бу төр тәүхид җир йөзенә пәйгамбәрләр һәм расуллар килүнең максаты түгел иде. Тәүхидның шушы төрен генә тану сине Аллаһның газабыннан сакламаячак һәм синең иманың камил булмаячак. Аллаһның Ар-Рабб икәнлеген таныгач, син бары гыйбадәтеңне бары тик бер аңа гына багышларга тиеш. Нигә син Аллаһка гына гыйбадәт кылырга тиеш? Чөнки ул гына сине барлыкка китерде, яшәтә, синең турында кайгырта, ризыкландыра, балалар бирә һәм башкалар. Шулай булгач, без гыйбадәтебездә аны гына берләргә тиеш. Җубайр бин Мут'им дигән сахабадан хәбәр ителә, ул булай дип сөйләде. Көннәрнең берендә, акшам намазы вакытында, мин пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейхи ва саллям Ат-Тур сүрәсен укыганын ишеттем. Әллә алар үзләреннән үзләре барлыкка килдеме? Әллә алар үзләре юктан бар итә аламы? Әллә соң күкләр белән җирне алар барлыкка китердеме? Юк. Алар ышанмыйлар. Әллә соң Раббыңның хәзинәләре алар кулындамы? Яисә хөкем алар кулындамы? Ул әлеге аятларга килеп җиткәч, минем йөрәгем ярыла язды. Бу Аллаһның барлыгын, бердән-бер икәнен һәм бары тик Аллаһның гына барча нәрсәләрне дә барлыкка китергәнен дәлилли торган иң көчле һәм тәүхидның икенче төренә юнәлтә торган аят булып тора.